Жүктөбө тергенде бик көп кишилер биздин иштерден чыгынганда билмейер ахыры. Анда кар ашлагана 7 ел. Зор идеялар белән килгән игенде. Тәне бер чилекләрен олимпик чемпионнар хәзерләргә кирәк мендалар дип. Мәләкә менә шул 2 ел үткәннән соң дип ялгып без монда үзебезнең аерым клубны чалдык, үзебезнең Карабелдән чыгып 12 тренер, 200 дан артык спортчыларны тотабыз үзебезнең исәпкә. Аерым алганда безнең уңышларда юк түгел дип әйтәсе килә инде 4 ел өчен. Күп 20 якын безнең спорт сталары хәзерләнде. Грек-рим, ирекле көрәш, татарча көрәш, билбау көрәшләре буенча һәм дзюдо. Дан безнең мастерлар 6 төрне бара, менә әле безнең самбодан гына юк спорт сталары. Алла берсе менә яхшы тренерларыбыз килде. Аны ул яктан алар дип инде. Шул исәпкә алсак, монда шагыйрьләнгән безнең Копкинов Марат былтыр менә дөнья чемпионы булды татарча көрәштән. Быел үзебезнең монда эшләгән тренерыбыз Салахов Илдар дигән 40 яшькә кадәрле ветеран арасында чемпион булып кайталды. Былтыр бездә эшләгән самбода тренерыбыз Новиков Володя дөнья чемпионы була алды. Шушында эшләп бездә 6 ел эшләп йөриләр. Әйтәсе килә, безнең максат, девиз бар тик шушы залда олимпия чемпионы готовитер бөтен мөмкинлекләр бар.